Роберт Мигнулин кунакка килде. Җирнең иң матур җирендә, Татарстанда торам мин, малайлар һәм кызлар. Сезне кунакка чакырам мин. Йөртербез сезне утыртып, я КамАЗга, я атка. Ашыксагыз, үзебездә ясалган самолетка. Сезне үзебез үстергән ипи белән сыйларбыз. Матур итеп Тукай, Җәлил шигырьләрен сөйләрбез. Ни телисез бар да булыр. Көн якта үзебездә. Кирәк икән котыбы да киләчәк үзебезгә. Тундрасында, джунглинда, даласын да табарбыз. Әгәр тайга кирәк булса, анысын да карарбыз. Безнең якның көзе дә бар, кышы, язы, җәе дә. Бездә иген кырлары да диңгез булып җәйде. Таудан да биек өелә ашлык кешеләре.